Потом икенче яңалык, теге Үзбәкстанга кем киткәннәр, релокантлар, качканнар туда-сюда, аларны да саталар. Үзбәкләр тапшырганнар тотып кемнедер Москвага, теге уже Москвада төрмәдә утыра. Үзбәкстанда яшәп йөргән кеше анда уже эләккән и Москвага җибәрелгән. Короче говоря, кем бар безнекеләрдән, башкортлар, татарлар Үзбәкстанда булса, будьте бдительны, осторожны, анда аккуратно йөрегез, тотып, ыргытып Москвага алып барып куймасыннар тагын. Шунарга лучше икенче дәүләтләргә качарга сезгә тырышырга кирәк. Менә Европага килегез, демократический дәүләтләргә барыгыз. Казахстан, Үзбәкстан, Кыргызстан, Таҗикстаннарга бармагыз. Көтегезгә сигеп, тотып Москвага җибәрәләр дә, сугышка китәсез или төрмәгә китәсез. За дезертирство или еще что-нибудь повесят там. Вот шулай.